1 сентябрь белем көнендә лә Тамыр телеканалының тоғры дусларын дискотека менән куандырды. Дискотека дөрес ишеттегез дуслар. Әйдәгез безнең менән бәергә. Уку дәресләрнең башлануына арналган байрамдың исеме беренче тәнәфес дип аталды. Һәм ул бик текә генә урында үтте. Тамыр үзенең тоғры дусларын күңел асырга арт квадрат мәдәни үзәгендә урынлашкан хыял клубында иде. Дискотекага без августың адагынан бик нык әзерләндек. Безнең дусларыбызга охшаган өчен. Шуңа күрә без Тамырның йолдызлары белән бергәләп, ярдарды һәм биюләрне кабатлап эшләндек. Тамыр йырсыларынан тыш, бунда башкорт эстрадаһының йолдызлары ла сыгыш яһаны. Сабина Кучаева, Илнур Рамазанов, Айтуган Айткулов һәм башкалар. Ә иң текәһе, был байрамда үзенең композициялары менән ОПСН диджей Булат Хан Сарбаев бидәне. Тамыр оештырган бөтә сараларда мин катнашып торам, чөнки Тамыр минем өчен сихри дөнья, мөгъҗизәле ниндәйдер көй. Шуңа күрә Тамыр балаларын бигрәк тә нык яратам. Тамыр яшәһен, үтһен һәм зур уңышлар теләйм. Гадәттәгесә дусларыбыз бүләкһез калманы. Бөтәһе лә тиерлек яхшы кәеф, матур бөюләре өчен дәртләндергез бүләктәр дә отты. Шулай ук дискотекала Тамыр телеканалыннан юморт бүләктәр, iPhone менән кулаксындар да уйнатылды. Мин Тамыр дискотекасында альбом йөрде, мин бик шатмын. Мин бер кайсан да монда килгәнем юк. Хәзер бу наушниклардан мин Тамырның йолдызларын тыңлыйм. Был байрамдан өлкәндәр, ата-әсәйләр дә ситтә калманы. Чөнки матур башкорт йырдарына бию кәефте лә күтәрә, гүмерде лә озайта. Бuna шулай күңелле, дәртле һәм шап итеп үтеп китте 1 сентябрь байрамына арналган дискотека. Хәзер инде тырышып кына укырга калды. Әдилә Ишем, Гужна Илшат Дәүләтбердин, Тау-Тау хәбәр өчен.